Татарстанның халық шагыйре, Татарның бүйек улы Разил Вәлиевның 75 яшьлек гомер бәйрәм уңаеннан Галиәскәр Камал театрында бәйрәм узды. Иҗат кичәсенә килүчеләр юбилярны файдан котлый башлады. Аны хөрмәт итеп килгән тамашачылар белән зал шыгрым тулы иде. Әлеге чарада хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов булып кайтты. Томшы да юганда моңсулык. Ул беләдер. Дус һәм туганнарның бар афәттән аны еласын. Кыш айында туган кеше өчен кышкы буран әнә еласын. Илнең генә түгел, җир шарының аңлый алган уен бар гамын. Ул кояшы төсле шушы йортның, ул шатлыгы шушы дөньяның. Мактаулы исемнәр иясе, милләт сакчысы, дәүләт эшлеклесе, халык шагыйре. Сөйкле ир, Газиз әти, абый, дус, киңәшче. Татарның бүйек улы Разил Вәлиевнең 75 яшьлек гомер бәйрәме аның туган көндә шигыреннән алынган юллар белән башланды. Гомән Разил абый адресына бәйрәм кичәсендә бик күп мактау һәм рәхмәт сүзләре әйтелде. Аны хөрмәт итеп килгән тамашачылар белән зал шыгрым тулы иде. Сәхнәдән яңгыраган һәр чыгыш, шигырь булсынмы, җырмы, әдипнең язганнарыннан үзекләрме, көчле алкышларга күмелде. Бер вакыт килеп җитә, юбилей дигән нәрсә. Юбилей нәрсә өчен кирәк иҗат кешесе өчен? Ул үзенең тамашачысы, үзенең укучысы янын каршында имтихан тоту өчен. Менә мин бүген үз халкым алдында имтихан тотам. Минем әсәрләрне укыганнармы, юкмы? Укысалар аңа нинди бәя биргәннәр? Мин нинди гамәлләр кылганмын? Әмма ләкин булар инде үткән эшләр. Мин үткән эш белән генә куанып утырырга җыйммын. Менә мин бүген беренче әйткәнемчә үткәннәргә эшләгән гамәлләрне имтихан тотсам, икенчедән мин киләчәгем турында уйлыйм. Үткәнне мин аны үзгәртә алмыйм. Үткән язылган. Чараның хөрмәтле кунагы Разил Вәлиев белән күп еллар дәвамында бергә Дәүләт Советында эшләгән Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин язучылар, сәясәтчеләр арасында да теле, үткерлеге, тапкырлыгы белән республика тормышында тирән эз калдырган шәхес булуын кабат-кабат әйтте. Разил, рәхмәт сиңа. Бер дә кырыйга сукмадың, бардың, аңлаттың, дәлилләдең һәм үзебезнең татар телебезне саклап калырга дигән ният белән эшләгән эшләрегез бүгенге көндә менә комиссия төзелде, Марат Готович комиссиясе, минем урынбасары, менә башкалар, мәктәпләр, мәдәният министрлыгы бу мәсьәләгә борылдылар, икенче караш. Кичкенәдән үк якты хыяллар, матур планнар белән яшәгән гади генә авыл баласын бүген татар халкы зурлады. Разил абый безнең татар халкында киң кырлы, билгеле кеше. Ул әлбәттә беренче чиратта безнең өчен шагыйрь, язучы, драматург, балалар язучысы, публицист. Һәм инде шулай ук безнең ничә еллар буе милләтебезгә хезмәт иткән сәясәтче, иҗтимагый эшлекле, җәмәгать эшлеклесе. Минем бу өчен ул бигрәк тә менә шушы язучы буларак кадерле. Мин мәсәлән үзем проза язучы буларак аның "Эт кояшы" дигән әсәрен укып бик каты тәэсирләнгән идем. Ул аны түгел вакытта язган, Мәскәүдә укыган чагында һәм ул безнең әдәбиятка яңалык китергән әсәрләрнең берсе. Сау сәламәт булыгыз. Озак еллар сезнең яңа шигырьләрегезне, язмаларыгызны укып яшәргә язсын. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яулыклары.